Барлашып яши башлаганга бер ел үтеп киткән сиздерми. Гомер бит ул аккан сулар кебек, узганы да анын сизелми. Матур гына гомер итәсез сез, күз тимәсен, Раббым сакласын. Сезнең булган барлык ялларны, планнарны бүрук акласын. Сез бәхетле булса, мин бәхетле, икеләтә бәхет яман. Раббым сезне ташламасын дие, күкрәгемә кулым куямын. Бәхетегез бер дә кимемәсен, тулып торсын күңел түрегез. Югалтмагыз зинһар мәхәббәтне, бер-берегезне саклый күрегез. Сәламәтлек телим балаларым, иң зур бәхет шуны белегез. Саулык булса бар да була, яшәү рәхәтләрен күрегез. Автор Гөлнур Галимова.